Бүген безнең республикада 14 277 ветеран яши. 14 277 язмыш. Әле 5 ел элек кенә алар ике тапкырга күбрәк булалар. Без бу атнада аралашкан бабайларның күбесе сугышка 1943 елда 17-18 яшендә үк кергән. Бөек Ватан сугышында катнашкан 172 кеше исән-сау әле. Димәк, безнең алардан тарихи истәлекләрне язып алу мөмкинлегебез бар. Сугышның да бар ачысын күргән, ул тәмамлангач иң катлаулы вакытта илне яңадан торгызган буын ул. Гөлназ Сәйфетдинова әле дә көр күңелле, янып торган бабайлар белән аралашты. Алдагы репортажны күз тимәсен дип, алар өчен горурланып карыйк. Балык Бистәсенең Ямаш авылы. Районнан Бөек Ватан сугышында катнашып, бүген исән булган ветераннарның берсе Мирзахан бабай шушында яши. Сугышка ул 1943 елда китә. Фронт Смоленскийдан арые, шул Смоленский областька безне илтеп куйдылар шунда. Кыш көне землянкада кышладык, шунда өйрәттеләр безне. Инде 44 елга чыккач, сугыш Белоруссиягә күчте. Наступлениегә китте безнекеләр. Без анда вакытта бер вакытта да артка чигенү булмады. Мирзахан бабай элемтәче, ике тапкыр яралана. Өзлексез элемтә тәэмин итү алар җилкәсендә була. 44 елның башында Белоруссиягә кердек, ахырда инде Белоруссия азат ителде, тулысы белән. И шул вакытта әйттеләр безгә, Советлар Союзының бөтен территориясе азат ителде дип. И шуннан Польшага күчтек, Польшадан Германиягә күчтек, и шунда калдырдылар безне хезмәт итәргә. Шулай 6 ел хезмәт итеп кайта Мирзахан бабай. Галия исемле кыз белән гаилә кора, 6 бала үстерәләр. Бригадир, тракторчы, склад мөдире булып эшли. Бүген улы һәм килене тәрбиясендә. Ул бай бабай, 13 оныгы, 26 оныкчыгы бар. Аллаһу акбар. 5 вакыт намазын калдырмый. Хәзер төп эшем шул ди. Бик төгәл режим булганын ярата. Күбесе онытылган дисә дә, бик зиһенле. Аралашканда шуңа да гаҗәпләндек. Мин аның белән дә азрак горурланам, инде үзебезнең илебезне азат итүдә үземнән азмы-күпме өлеш кертүемә. Җиңү яулап кайта, 66 яшькәчә хуҗалыкта хезмәт куя. Үзләре тарих, үзләре тыйнак, шундый безнең ветераннар. Путинның котлавы. Владимир Путин. Республика һәм ил җитәкчелеге юллаган котлауларны һәрчак үзе һәм бирелеп укый. Ихластан шатлана Зиннәтулла Заһидуллин. Кайбыч районында яшәүче ветеранга 102 яшь. Фронтка аны туган ягында авыл советы рәисе булып эшләгән җирдән җибәрәләр. Режим сеңсәре җиттек, без котабыз. Алар җитә. Ул көрәңне, менә шушында озы көрәк белән карны, сиңа бу була ни окоп. Бер көн генә кундык, икенче көнендә аякта итек барын булмый, аяклар уже каткан. Зиннәт бабай Курск дугасындагы бәрелешләрдә Белгород, Харьковны азат итүдә катнаша. Шәһәрләрнең берсен дошман 7 сәгать буе утка тотканда 3 метр ераклыкта гына иптәше үлә. Мина кыйпылчыгы сул кулы һәм кабырга астына эләгә. Әгәр димичек булмаса, я башка, я муенга эләгә икән осколка. Бер көнне уянып киттем иртә белән, торып булмый. Аякка басып булмый. Инә белә, менә мондагы куллар менә бер нәрсә белми. Яңадан йөрергә өйрәнә, дәвалану өчен туган ягына кайтаралар. Җиңү хәбәрен өендә ишетә. Хатыны Асия ханым белән 5 бала үстерәләр. Авылын, туган нигезен ярата. Сәламәтлекнең, үз аягың белән йөри алуның кадерен яхшы аңлаган Зиннәтулла бабай бүген дә хәрәкәттә. Авылның иң өлкән һәм хөрмәтле кешесе ул. Җыр телле, шаян, Әлмәндәр бабабыз диләр аны яратып. Минем бит аяклар әйбәт әле. 78-нче җиңү язын үзенең 97 яшьлеген каршылаучы тагын бер ветераныбыз Тукай районы Калмаш авылыннан Шәүкәт Әхмәтнәҗипов. Үз хуҗалыгындагы бер эштән дә читтә калмый ул. Иң өлкәне булып барлап йөри. Вак-төяк шунда помидорлар, суганнар бар, әнә утырталар шунда. Шәүкәт бабай үз йортында яши. Суын да алып керә, чәен дә куя, килгән бер гәҗитне укый бара. Әле күзлек кияргә уенда да юк. Илдә барган вазгыятьтән хәбәрдар, яңалыклар карый, җиңү көнендә дә телевизорын иртәдән ача. Парадны карыйм обязательно. Минем бит тәне эшли, тоже. Юл аша гына улының гаиләсе яши. Ике йортны бер итеп гомер кичерәләр. Хатыны белән 3 кыз, бер ул үстергәннәр. Бүген 6 онык, 14 оныкчыкка кадерле бабай ул. Сугыш башланганда 15 яшь була, колхозда эшли. Абыйсын алып китәләр, ул исән кайтмаган. Үлеп калуы турында өч почмаклы хат кына килә. Үзе 18 яшь тулгач алына. Ижауда өйрәттеләр дә, Ижаудан соң аннан соң без җибәрделәр фронтка. Февральдә бик салкын булды инде анда. Вот мин анда Чехословакиядә Булдым. Аннан Прага дигән шәһәрне освободить итеп мин шуннан итә башлаган идек. Бик салкын булгач, февральләрдә немецлар отступать итә башлады. 1945 елның августында Уссури елгасы аша Маньчжурия территориясенә чыгалар. Таулар, сазлык, урман кичеп сугышка керәләр. Танкистлар выручать итә. Танкистлар прорыв ясады алдан. Бәреп керделәр. Алар булмаса карабый. Менә шунда без бара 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 барып булмай, барып булмай. Станковый пулемет та мин. Сугыш беткәч 5 ел Владивостоктан ерак түгел станциядә хезмәт итә Шәүкәт бабай. 7 ел туларга 2 ай кала мин өйгә кайтып кердем. Төнге сәгать 11-дә. Понимаешь, что син? Апрельнең 20-сендә кайтып кердем. Шаккаттылар. Тормышны яратып, кадерен белеп яши. Күңелләр күтәрелсен дип, улы уйный, үзе җырлап та җибәрә. Туган авылым яныңда саянам, дөрләп узамын су. Нык буын, сокланасы, үзебезнең шушы батырлар белән аралаша алуыбызга сөенәсе кала. Балык бистәсе, Тукай, Кайбыч районнарыннан Гөлназ Сайфетдинова, Рүзәл Шәрипов, Алмаз Зыятдинов, Данил Филатов, Ләйсән Сәитова. Адымнар.